Müslüman Kinosu Festivalining açılış tantanası bo'ldi. Bu yıl Qozonga qaysi illərinin nindi filmlari keldi? Bular haqında Müslüman Kinosu Festivalining olib boruvchisi Tataristonning Qozon artisti Oygul Bariyeva bilan ishlashamiz. Oygul, sog'misiz, xush keldingiz. Xayrli talar baringizga da. Esenmisiz. Nechuk senga olib borish ishlar? Bilan bu sening uchun yangilik. Яңалык алып барышы булган бар, ләкин менә шушындый җаваплы, шушындый бөтен ил бит инде монда карый, һәм инде бөтен республиканы мин инде бик дулкынланам, һәм бу минем өчен чынлап та бик җаваплы. Һәм катлаулы эш дияр идем. Дулкынландыргыч мизгилләр, алар бит инде артта. Менә хәзер нинди хис кичерешләр? Ну, әле артта түгел, әле алда тагын 4 көн бар, шуңа күрә. Ну, ләкин барысы да бик кызыклы үтә, һәм шулай булачак, Алла бирсәк, алда көннәрдә дә. Кызыклы якның димәк бит үзенчәлекләре дә булырга тиеш. Менә быелгы фестивальнең үзенчәлекләре. Чынлап торып та быел бу фестиваль инде 17нче тапкыр бездә уздырыла, һәм инде бу фестивальдә бик күп илләр катнашты. 548 заявкалар булды, 50 илдән. Һәм инде һәм бик тә сөендерә. Безнең Татарстан фильмнары бик күп. Конкурста катнашачак 14 фильм. Вне конкурста 13 фильм бар, һәм тагын әле 20ләп балалар өчен төшерелгән фильмнар. Шуңа күрә жюри председательләре дә безнең Татарстанны аеруча әйттеләр, мактадылар, һәм бу әлбәттә бик сөендерә. Һәм инде 50 фильм катнашачак дидем, 5 номинация булачак. Беренчесе инде аның уен тулы метражлы фильм, икенчесе тулы метражлы документаль фильм, һәм инде кыска метражлы уен фильм, кыска метражлы документаль фильм һәм милли конкурс. Бу инде бөтен фестивальнең үзенчәлекле яклары номинациялар ягыннан инде. Номинация ягыннан. Менә сез санап киткән Татарстан кинолары безнең менә бөтен номинациягә да эләгәме? Бөтен номинацияларда да Татарстан кинолары бар. Алайда түгел, әле вне конкурса менә бар анда шундый номинациялар, Казан премьералары, мәсәлән, нарысың менә Казан милли безнең институт шулай ук аның айрым бер үз киносын тәкъдим итәчәкләр, кыска метражлы фильмнар. Һәм инде безнең әле тагын бер үзенчәлекле бар, милли мультифест булачак. Ул инде балалар өчен. Анда шулай ук әйтәм бит 20ләп безнең Татарстан мультфильмнары катнашачак. Шуңа күрә бу нык сөендерә. Менә элек узган ел катнашучылар килә алмады. Быел катнашучылар киләчәкме? Әлбәттә, бик күп илләрдән кунаклар көтәбез без. Азербайҗан, Казахстан, Иран, Ирак, Төркия, Сирия, Марокко, Германиядан, Египеттан. Аллаһы бирсә, менә инде кичә һәм инде бүген беренче көнне очрашулар булачак бик күп кенә, аннан соң инде мастер-класслар. Шуңа күрә бик кызыклы очрашулар көтелә. Кайда карап була әлеге фильмнарны? Әлеге фильмнарны без Мир һәм Родина кинотеатрында күрә алачакбыз. Фильмнар бик кызыклы һәм беренче фильм Открытие башка елларга караганда быел үзенчәлекле була, документаль фильм белән ачыла бу фестиваль һәм ул фильм бик кызыклы булачак. Дини Көннәр һәм гасырлар, Чингиз Айтматовның Көннәр һәм гасырлар дип атала бу фильм. Сәясәт, фән, мәдәният эшлекләренең җаваплылык темасы күтәреләчәк. Мин уйлыйм, менә бу көнгә бу бик тә актуаль тема һәм бу фильмны мин махсус үзем бик көтәм, карыйсы килә. Сез бит әле алып баручы буларак кына түгел, сезнең фильм әлеге кинофестивальдә катнаша, ул 41нче ел балалары. Сез әлеге фильмдә төштегез, нинди рольдә төштегез һәм без тамашачылар аны күрә алачакбызмы Müslüman кинофестивале кысаларында? Müslüman фестивале кысаларында бу конкурстан тыш бу фильм катнашачак, һәм аның бер генә фрагментын күрсәтеләчәк, чөнки әле ул җәй көненә төшерелеп бетерелде, әле монтаж эшләре дәвам ителә, һәм без аның премьерасын кыш көне күрербез дип өметләнәбез. Бу фильмны чынлап та бик күпләребез көтә. Шәхсән мин дә көтәм һәм миңа да шундый бәхет тәтеде. Бу фильмда кечкенә генә рольне башкардым, укытучы ролен. Мин инде Латвиядән кайткан музыка укытучысын уйнадым. Бик көтәбез бу фильмны. Бик килешә. Бик килешә дип уйлыйбыз. Кичә старт бирелде, рәхмәт килеп бөтенесендә бәйнә-бәйнә сөйләп аңлатканы өчен. Инде бүгеннән башлап 4 көн дәвамында кинолар күрсәтеләчәк. Родина Мир кинотеатрына рәхим итегез һәм ябылу тантанасында гөрләтеп уздырырбыз дип өметләнәм. Әлбәттә, бик кызыклы булачак, барыгызны да көтеп калабыз. Ачылыш тантанасының күңелле мизгелләре хәзерге минутларда.